Безнең төшерү төркеме Пионер урамындагы беренче йортның түбәсендә. Моңарчы шифердан торган корылманы профнастил белән ташлар алдыннан подрядчы оешма эшчеләре җиләтү каналларын тулысынча җылытканнар. Аларның тарту сыйфатын яхшырту максатында берничә рәт кирпеч истәп чыкканнар. На данный момент выполнено... Хәзерге вакытта стропил системасы тулысынча ясап бетерелде. Бу атнада түбәне профнастил белән ябабыз. Эшләр азагына якынлашты. Барысына яңаларына алыштырабыз. Ризасызлык белдерүчләр юк. Түбәне яңа баштан сүтеп җыйсалар да, элегрәк биредә яшәүчеләр түшәмнәр юешләнүдән зарланмаган. Шулай да ярты гасырдан артык торган материаллар алыштыруны таләп итә. Шундый ук эшләр күршедәге Куйбышев урамына караган 35-нче йортта да алып барыла. Бу йортта Комфорт Трак милекчеләр ширкәтенеке. Здесь будут проведены работы 8. Бу йортларда 8 позицияда эш алып барылачак. Ул су, канализация, электр энергиясе системаларын алыштыру, подъездларны ремонтлау, фасадны яңарту, алдан җылыту системасын ясарга уйлаган идек. Тик яшәүчеләр уртак җыелышта йортның тышкы ягын матурайтык дигән карарга килде. Моннан тыш йорт тирәсенә бетон түшәү, ишекләрне яңарту, ишек өстләренә кызырыклар ясау эшләре булачак. Комфорт Трак милекчеләр ширкәтендә 65 йорт. Бүгенге көндә шуларның 36-сы капиталь ремонт программасын үзендә тойган. Нәтиҗәләрдән канәгать булганнар да, ризасызлык белдерүчеләр дә юк түгел. Ләкин бу 2 йортта яшәүчеләр фикере уңай буласына өмет зур. Капиталь ремонт обязательно кирәк иде безнең. Түбә су үтәйде икенче катларга. Суык су трубалары урыны белән чиргән. Шулай канализацияларында карарга тиешләр. Яхшы булыр дип уйлыйбыз инде капитальный ремонттан соң. Яшәүчеләрнең торак шартлары күпкә яхшырсын өчен подрядчы оешма эшче кулларны кызганмый. Әлегә бу 2 йорт капиталь ремонт алып барылучылар арасында лидерлар исемлегендә. Быелдан әле тагын Нурлатта тимер сайдинг белән тышланган бердән-бер йортларда. Әлеге йортта яшәүчеләр капиталь ремонттан канәгать калыр дип көтелә. Чөнки подрядчы оешма аны ремонтлаганда бер яңалык керткән. Йортның фасады тимер сайдинг белән тышлана. Максим, әйтегез әле, тимер сайдингның нинди яхшы яклары бар? Сайдинг энергияны нәтиҗәле саклаучы материал. Тышкы йогынтыга бирелә торган түгел. Ул 30-40 ел хезмәт итә. Аскы ягын җылытып калдырдык. Яхшы итеп тышлап барабыз. Моңарчы барлык йортларда пластик сайдинг белән тышланган. Араларында инде ватыла башлаганнар да юк түгел. Узган гасырның 60-нчы елларында ук төзелгән бу объектларга ремонттан соң андый куркыныч янамаячак. Сыйфатлы йортларына яшәүчеләр әле күп еллар сөенәчәк дип ышандыра төзүчеләр.